Элеккеге Алафузов театр бинасында шыққан куе төтен тирә юнге таралган. Җил юк, көн эссе. Гладилов урамында транспорт хәрәкәте тулысынча тукталган. Бирегә бары тик коткаручылар, газ, электр тармагы эшчеләре, тәртип сакчылары һәм башка махсус хезмәт вәкилләре, шулай ук журналистларны гына кертәләр. Хәзерге вакытта монда 24 берәмлек махсус техника җәлеп ителгән, 85 коткаручы эшләй. Ләкин шуңа да карамастан, күргәнебезчә, бинада янгын әле дәвам итә. Бинаның шырмасында ут чыккан. Бу вакытта сәхнәдә репетиция бара торган була. Бина ичендә 80 кеше булган. Аларның барысы да эвакуацияләнгән. Бәхеткә сәламәтлекләренә зыян килүчеләр юк. Кырылма ичендә беркем дә калмаган. В 11 часов 38 минут поступило сообщение о пожаре. Казанның Гладилов урамындагы 49-нчы йортта янгын чыгу турында хәбәр коткаручыларга көндезге 11 сәгать 38 минутта килеп иреште. Янгын сөндерүчеләр тиз арада шул урынга килеп җиттеләр. Бинаның шырмасы яна иде. Бинаның шырмасы яна, ут кала ичендә булганга сүндерү кыен. Менә көчле басым белән су сиптерә торган тагын бер техниканы җәлеп итәләр. Кичкә таба 39 берәмлек техник һәм 150 артык хезмәткәр янгынга каршы көрәшә. Ут чыккан урынга Татарстан премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлиева да килде. Созвездие йолдызлык фестиваль җитәкчесе Дмитрий Туманов мин шок хәлендә ди. Гадәттән тыш хәлләр министры Рафис Хабибуллин да монда, шәһәр прокуратурасы тикшерү башлаган. Янгын чыгу очрагы буенча Казан прокуратурасы тикшерү башлады. Күзәтчелек органы белгечләр белән бергә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәлешен тикшерәчәк. Кагыйдә бозулар ачыкланса, тиешле чаралар күреләчәк. Алафузов театр бинасы буларак билгеле әлеге бина төзелгәнгә 120 ел. Бу тарихи мирас объекты. Төзекләндерү эшләре ел ярым элек башкарылган иде. Шуннан бирле монда Созвездие йолдызлык фестиваленең арт-резиденциясе эшләнде. Янгын чыгуның сәбәпләре һәм зыян күләме алдагы 10 көн эчендә билгеле булачак ди коткаручылар. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.